Меня зовут Габи. Габи. Так, у нас сегодня тематика была психология, взаимодействие в семье. Вот у меня к тебе вопрос. Как ты относишься к Дню Святого Валентина? Я считаю, что это, конечно, не наравне с праздниками, как день рождения, либо Рождество, но я все-таки считаю, что это очень знаменательная дата. Она соединяет людей, и главное, это любовь в нашей жизни. Поэтому я считаю, что это очень важная дата. Были ли у тебя значимые дни вот в этот день в жизни? Я отмечала, но это очень сильно зависит от культуры. Ну, то есть, как бы, к примеру, в Москве это очень часто празднуется, вот. Но также вот я сейчас, к примеру, учусь в Австрии, там это, в принципе, вообще не отмечается никак. А вот по значимости это важнее было для тебя или для парня тоже? Или как-то вы одинаково к этому пришли? В основном это было скорее для моей второй половинки, потому что я все-таки хочу это время провести как бы дома, только с ним, вот, а он все-таки как бы хочет это как-то отметить в каком-то месте, как-то парадно, вот как-то так. Хайрлы кеш. Хәерле кич. Сезгә сорау бездән. Сезнең өчен чын мәхәббәт ул нәрсә? Мәхәббәт бик авыр моңар җавап табарга. Мәхәббәт ул бәхет. Оны сез Магнитка барсагыз, 7 континент барсагыз, азбука вкусы барсагыз, акчагыз да күп булса, сез аны сатып ала алмайсыз. Мәхәббәт ул или ул бар, или юк. Без мәхәббәтне көтәргә тиеш. Без ул килсә, без аны оңнарга тиеш. Аны килгәнне әзер булырга тиеш. И ул мәхәббәтне кадерләп шундый тотарга тиеш. Мәхәббәт ул илһам кебек. Менә мәхәббәт гомердә, менә, например, сезнең мәхәббәт бар, сез уйлыйсыз, карале, минем әле ул мәхәббәтләр меңнәгән булыр диеп. Олай түгел. Мәхәббәт ул сирәк килә. Шуңар аны кадерләп сакларга кирәк. Саклап бик менә ул шундый бик кадерле нәрсә ул. Була мәхәббәт балаларга, була мәхәббәт әти-әнигә. Барбыр без или әтиненме, или әниненме күбрәк яратабыз. Кайбер баланы без барбыр бөтен баланы да яратабыз, а кайберсен ныграк яратабыз. Ну и менә без сез киләсез бер компанияга. Онда, допустим, җегет килсә, күп кызлар утыра. А ул өйгә кайткач, аның күз алдында берсе генә кала. Шуны күрәсе килә. Аның турыда уйлый башлайсың, хыяллана башлайсың. И аны тагын күрәсе килә. Шулай итеп безнең штабта мәхәббәтләр бик күп була монда. Менә кеше өйләнә, җириләр, нитәләр. Менә кызганычка каршы. Кайбер кеше өйләнә, торалар, аерылышалар. А менә җегетләр барыбер безгә штабка киләләр, а кызлар инде килми башлай. Эй, бөтен кеше белә, мин кияүгә чыктым шул фәлән малайга дип. Шуңа шул бик яхшы кызлар, менә шулай итеп без югалтабыз. Барыбер килсеннәр, без бөтен кешене куанып монда каршы алабыз. Шулай итеп мәхәббәт ул бик кадерле нәрсә. Ә менә бу хисне әле очратмаган кешеләргә нәрсә телисез? Бу хисне очратмаган кешеләргә мин теләем өммет итәргә, үләргә, Алла Тәгаләдән сорарга. Менә миңа мәхәббәт кирәк дип, да? А олай сорайсыз, и тагын менә татарларның, мусульман кешенең бер шундый була көн, ул көннең, значит, Курбан суйганда сез хәзрәткә киләсез дә, хәзрәткә әйтәсез. Хәзрәт, минем бик мәхәббәт күрәсем, чырасым килә дисез. Менә шул сарыкны суйганда, шул фикерләр белән, хисләр белән, өмет белән шуны эшләсәгез, Алла Тәгалә сезне ишетә дә, сезгә зур мәхәббәт бирә. Рәхмәт. Рәхмәт. Хәерле кич. Исемең ничек? Сәлимә. Сиңа сорау. Син зодиаклар знакларына ышанасыңмы? Юк. Нишләп? Беренче кыз, кстати, монда, сорыйк әле. Как по мне, это не научно. И
нет прямых доказательств. Ну, в общем, это все о совпадениях, о вероятности. И, не знаю, мне легче не верить в это, чтобы не попадать в какие-то неприятные ситуации. То есть ты не из тех, кто смотрит гороскоп на неделю, на день, да, вообще? Нет, я вообще не из этих. Но если в Инстаграме попадается какой-нибудь постик, Конечно, мы лайкаем. да-да, скорпионы самые лучшие. Ты скорпион? Да. Салям! Салям. У тебя сегодня необычный день, правильно? Да, у меня сегодня день рождения. Руслану, с днем рождения! Все поздравляем! Спасибо большое. Желаем всего только наилучшего. Итак, вопрос. Слушаешь ли ты татарских певцов? Может, есть какие-то строчки любимой песни татарской, которую ты исполнишь? Тирен битул, кин битул шу, тирен битул, кин битул. Sözlükler, tarihinde